Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Камада 10 балыкчы боз белән агып киткән. Коткаручылар телефонына кичә шундый хәбәр килде. Аларны табып булганмы, хәбәрчебез ачыклады. Төп билгесе төгәллек һәм сыйфат. Бүген Mercedes конвейерынан 10 меңенче авыр йөк автомобиле төште. Шәһәрдә машина кую урыннары җитми. Тәртип бозулар хисабына шәһәр казнасына күп акча кергән. Сорауларга җавапны хәбәрчебез эзләде. Шалыда боз өстеннән 3 балыкчыны коткардылар. Операция кичә кичке сәгать 6-лар тирәсендә булды. Бу кешеләр Түбән Кама ГЭСының Түбән Биефында балык тотканнар, ә анда балык тоту түгел, хәтта керергә дә ярамый. Курку белмәс егетләрнең эше мировой судьяларга тапшырылды. Аларны нәрсә көтә һәм ни өчен полиция бу очрак турында хәбәр итүчене эзли? Алдагы минутларда. Камада 10 балыкчы утырган боз аерылып киткән. 17:52-дә коткаручылар шундый хәбәр ала. Вакыйга урынына ашыгыч төстә барлык хезмәтләрне чакыралар. МЧС хезмәткәрләре ярдан 700 метрда аларның өчесен таба. Боз аерылып китү сәбәпле балыкчылар үзләре ярга чыга алмый. Тоткарланучыларның барысы да 40 яшькә җитмәгән чаллы кешеләре. Вчера все операции Кичә барлык коткару эшләре төгәлләнде. Акваторияны тулысы белән тикшереп чыктык. Автомобиль эзләре булган 5 чакрым араны карадык. Шул 3 кешедән башка берәү дә юк иде. Боздагы 10 кеше турында хәбәр итүченең телефон номеры билгеле. Хәзер тикшерүчеләр аннан чынлыкта нәрсә булуын ачыклыйлар. Коткаручылар калган 7 кеше полицияны күргәч машиналарына утырып качкан дип фаразлый. Күрәсең, алар штрафтан курыккан. Аның күләме 5000 сумга кадәр. Ә кулга алынган 3 балыкчыга штраф түләргә туры киләчәк. Кызганычка каршы чаллыларны акчалата җәзада үлү ихтималда туктата алмый. Алар үз кәсепләре өчен иң куркыныч урыннарга барып чыгалар. Летообразование на данном участке не происходит. Бу участокта без төрлечә ката, аның калынлыгын билгеләп булмый. Давайте группы, которые у нас были, вместе с полицией, с участковыми нашими, с МЧС, давайте выгонять, штрафовать административные какие-то меры принимать. Мы же не можем утопленников постоянно ловить. Все только этим и занимаемся. Быел Чаллыда су белән бәйле 34 бәхетсезлек очрагы булды. Аларда 11 кеше батып үлде. Бу узган ел белән чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк. Аяныч батып үлүчеләр саны Татарстан буенча да артуга бара. Римма Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Алексей Иванов, яңалыклар. Төгәллек һәм сыйфат кипмастер базасында җыела торган Мерседесларының төп билгесе. Немец маркалы беренче авыр йөк машинасы Чаллыда моннан 7 ел элек җитештерелә башлаган. Аның туган көне 2010 елның 1 сентябрь. Шул вакыт эчендә конвейердан барлыгы 10 мең автомобиль төшкән. Бүген юбилей машинасын тантаналы төстә хуҗасына тапшырдылар. Безнең хәбәрчеләребез Мерседесларны җитештерү технологиясе белән якыннан танышып кайтты. Чаллыдагы Mercedes заводында машиналар тулысы белән дип әйтерлек җыела. Комплектлаучылар барысы да туры Германиядан кайтарыла. Бары тик кабиналар гына әзер килеш килә. Сезне шатландыра алам. Быелның 9 мартыннан Чаллыда кабина каркаслары заводы төзелә башлады. Эретеп ябыштыру, буяу, җыю һәммәсе дә бирдә эшләнәчәк. Ул кабиналар КАМАЗның төп конвейерында да, безнең производствода да кулланылачак. Заводта 390 кеше эшли. Һәрбер механик һәм җыючы сызымнарны дөрес укый белергә тиеш. Бу төп таләп. Театр залы кебек эшчеләр конвейерга махсус сигнал буенча керәләр. Бер сменага 9 машина җыела. Безнең марканы россиялеләр көннән-көн күбрәк сайлый. Әлеге транспорт компаниялары барысы да транспорт секторының иң эре вәкилләре. 7 ел эчендә Mercedes КАМАЗ белән дустана мөнәсәбәтләр корды. Алар үзләрен конкурентлар дип санамый. Исәпләре киләчәктә дә эшлекле хезмәттәшлек итү. Мы будем внедрять. Монда күргәннәрне КАМАЗда да кертәчәкбез. Әйтик, эшче килеп документацияны карый ала. Сездә технолог белән аралашу вакыты да кыскарак. Сез бу яктан нык алга киткәнсез. Бу бик яхшы. Бүген конвейердан 10 меңенче Mercedes авыр йөк автомобиле төште. Аның символик ачкычын тантаналы рәвештә заказчыга тапшырдылар. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Милек салымы түләү өчен бер адна вакыт калып бара. Әлегә үз бурычын Чаллы халкының 37% гына үтәгән. Салым хезмәткәрләре әйтүенчә, күпчелек бу эшне соңгы көнгә кадәр суза. Исегезгә төшерәбез, салымнарны 1 декабрьгә кадәр түләргә кирәк. Бу хакта онытып җибәргән кешеләргә нәрсә яный? Һәм быелгы салым кампаниясының үзенчәлекләре турында алдагы материалда. Быелгы салым кампаниясында яңалыклар күп. Мисалга, милек салымының күләме торакны кадастр бәясенә бәйле. Ә кадастр бәясе ул чынлыкта базар бәясе. Шул суммадан процент түләргә кирәк булачак. Метрлар кыйммәтрәк булган саен салым ставкасы да үсә. Сүз уңаеннан, фатирның кадастр бәясе югарырак тыелса, аны судка биреп ачыкларга була. Ташламаларда да үзгәрешләр бар.
Элек пенсионерлар, сугыш ветераннары, инвалидлар һәм башка ташламалы затлар салым түләүдән тулайым азат булса, хәзер бу хукук бер генә объектка бирелә. Вот если у вас 3 квартиры, Мисал өчен сезнең 3 фатирыгыз бар. Берсе 5 миллион сум, икенчесе 2 миллион, өченчесе 1 миллион сум тора. 5 миллионлык фатир салымнан азат ителә, ә калганнары юк. Чаллылылар 1 декабрьгә кадәр 700 миллион сумнан артык салым түләргә тиеш. Шәһәр казнасы нәкъ шул түгәрәк суммага байыр дип көтелә. Бу узган ел белән чагыштырганда 25%-ка күбрәк. Два налога – это земельный налог. Шәһәр казнасына 2 төр салым акчасы керә. Бу җир һәм милек салымнары. Транспорт салымы республика бюджетына бара. Шуңа күрә без бу салымнарның вакытында түләнүенә ирешергә тиеш. Пени салмасыннар өчен салымнарны өстәмә чакыру көтмичә, ягъни 1 декабрьгә кадәр түләргә кирәк. Пени һәр календарь көне өчен алына. Кара исемлектә бу көнгә 16 000 чаллы кешесе тора. Алар чит илләргә чыга алмый. Инспекция хезмәткәрләре бу сан артмас дип өметләнә һәм тиешле салымнарны вакытында түләргә чакыра. Римма Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүгінгі күнде ширемлеклерге машина қойышыраклары көбейді. Экологик қоғида бузулар арасында ул ең еш күзәтелә торганы. Моның өчен кыш көнендә җавап бирергә туры киләчәк. Чаллыда кыйда бузучыларына нигездә халык контроле фаш итә. Тәртип бузулар хисабына бүген шәһәр казнасына күпме керем кергән. Машина кую урыннары булмау мәсьәләсен ничек хәл итәргә? Булар хакында алдагы язмада. Машина кую урыны булмау Чаллыда иң саллы проблемаларның берсе. Кар ятуга элеккеге чиремлекләр машиналар белән тула. Бүген иртәнге сәгать 9-да 27-нче комплекс урамнарыннан берсендә шундый күренешкә тап булдык. Машина йөртүчеләр машиналарын чиремлекләргә дә, җәяүлеләр сукмагына да менгереп куя. По заявкам поступившим. Халык контроле аша килеп ирешкән гаризалар буенча барлыгы 1689 беркетмә төзелде. 3 миллион 624 мең сумлык штраф сугылды. 239 гариза кире кагылды. Сәбәпләре кагыйдә бузылмаган дип табылу яисә дәлил фотолары сыйфатсыз булу. Эшлекле дүшәмбедә шәһәр башлыгы түрәләрне Чаллы халкы белән активрак эшләргә өндәде. Кагыйдә бузучыларны теркәү өчен барлык чараларында кулланырга кирәк диде. И народный инспектор, и народный контроль. Халык контролидә, халык инспекторлары да иҗтимагый челтәрләрдә нинди мөмкинлекләр бар барысында кулланырга, барлык мәгълүмат чараларындагы мөрәҗәгатьләрендә игътибар белән күзәтеп барырга кирәк. Машиналарны кая куярга соң, әлеге сорау әле дә ачык кала бирә. Транспортларын халык чиремлекләргә чарасызлыктан куя, чөнки махсус машина кую урыннары юк. Бердән-бер чара машина йөртүчеләргә әлеге мәсьәләне үз кулларына алырга гына кала. Җыелыш җыярга, тавыш бирергә, парковка төзү сызымына заказ бирергә, документларны тиешле идарәләрдә раслатып, яшәүчеләрдән акча җыеп шул акчаларга рәсми машина кую урыннарын төзергә. Ансат эшләрдән түгел, әмма бүтән чара юк. Иң мөһиме тормышка ашырыла торганнардан. Мисал өчен 27-нче комплекстагы бер йортта яшәүчеләр мәсьәләне шулай хәл иткән. Быел яз алар парковка төзүгә ирештеләр. Райнур Аграметдинов, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Россиянең иң яхшы мәктәпләреннән берсе 35 еллыгын бәйрәм итте. Сүз Чаллының 76-нчы гимназиясе турында. Ул инглиз мәктәбе буларак мәгълүм. Уку йорты 1981 елдан Яңа Камаз шәһәренең кызу темплар белән үскән. Күпләп торак йортлар, поликлиниклар, мәктәпләр төзелгән чордан ук эшли. Шушы еллар эчендә инглиз гимназиясенең һәр чыгарылышына сыйфат билгесе куярга була. Юбиляр мәктәпне котларга аның күп санлы укучылары, ата-аналар, педагоглар җыелды. Тантана шәһәр балалар иҗат үзәгендә үтте. 76-нчы гимназия шәһәрдә чит телләрен тирәнтен укыта башлаган беренче уку йорты. Шуның нәтиҗәсендә аның укучылары дөньяның төрле почмакларында эшлиләр. Кайберләре хәтта БМОның генераль секретаре белән аралашкан. Чит илләрдәге иң абруйлы уку йортларын тәмамлаган. База, с которой выпускники уходят. Гимназия биргән база бик көчле, шуңа күрә аны тәмамлаучылар Казан, Мәскәү, Россия, Европа вузларына да керә ала. Башта гимназия 30-нчы мәктәп булып бинаның бер ягын гына алып тора. Аннары мөстәкыйль бинага чыга һәм гимназия статус ала. Педагогик коллективның көчле булу аркасында бу уку йорты һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Укытучылар хезмәте әлбәттә беренче категория югары категорияле укытучылар хезмәте бүген нәтиҗәлелек бирә һәм гимназия бүген шәһәребездә генә түгел, әйтеп киткәнемчә, республикада һәм Россия Федерациясендә дә югары сыйфатлы белем бирә. Югары сыйныф укучылары һәм беренче сыйныфка баручы балаларның ата-аналары гадәттә уку йортының рейтингына карыйлар. Бу яктан 76-нчы гимназиядә тулы тәртип. Соңгы 5 елда ул Россиянең иң яхшы 100 мәктәбенә керә. Ә директор Марселя Сабирова узган уку елы нәтиҗәләре буенча Татарстанның иң яхшы җитәкчесе булган. Каждый ребенок. Һәрбер бала укытучы йөрәге аша уза, аның күңеленә, уйларына керә. Шулай булмаса, уңай нәтиҗә алып булмый. Баланы мәҗбүр итәргә түгел, ә кызыксындырырга, илһам бирергә кирәк. Укырга теләге булган бала гына без көткән уңышларга ирешә ала. Бәйрәм тантанасында 2-нче сыйныф укучыларын гимназистлар сафына алдылар. Педагоглар бу сабыйларда да укырга теләк уятачаклар.
Я ждал этого дня с 1 класса. Я очень горд, что этот день настал. И чтобы стать достойным гимназистом, я закончил первую четверть без троек. Тагын 10 елдан бу яшь шәкертләр 76-нчы гимназиянең иң яхшы чыгарылыш династиясына кушылачаклар. 300 ел дәвамында җайланган уку системасы моңа гарантия. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шаллыда машина йөртүчеләр юл транспорт хәлакәте урыныннан ешрак кача башлаганнар. Соңгы көннәрдә генә балалар катнашында 4 шундый очрак теркәлгән. Хәзер полиция хезмәткәрләре әлеге хәлакәтләрнең шаһитларын эзли. 9 ноябрьдә көндезге 3 тирәсендә Муса Җәлил проспектында автобус белән машина бәрелеше. Моның нәтиҗәсендә 16 яшьлек кыз җәрәхәтләр ала. Юхуди хезмәткәрләре автобус йөртүчене эзли. Ә инде 11 ноябрь көнне иртәнге 8дә 50-13 йортының ишек алдында 8 яшьлек малайны таптылар. 17 ноябрьдә Шулман проспекты буенча 33:01 йорты каршында 17 яшьлек егетне бәрдерәләр. Нәтиҗәдә ул тән җәрәхәтләре ала. 31 октябрьдә Зәп бистәсендә булган хәлакәтнең генә видео язмасы бар. Анда Ford Focus машинасы 9 яшьлек малайның өстенә менә. Авария вакытында балаларга шок була ди табиблар. Хәтта машиналарның маркаларын яхшы белүчеләр дә автомобильнең номерын төсендә истә калдырмый. Шуңа күрә автоинспекторлар шаһитләргә һәм зыян күрүчеләргә машиналарны фотографияга төшерергә куша. У нас в одном случае, когда совершается наезд на ребенка, переходящего проезжую часть по нерегулируемому пешеходному переходу, свидетелями было много людей. Ребенок после удара покатился, автомобиль уезжает. Взрослые люди не подошли к ребенку. Ну, такое безразличие к чужим детям, я полагаю, сегодня уже недопустимо. Профилактика сәламәтлекнең нигезе гиподинамия хәзерге заманда киң таралган күренеш. Ул физик хезмәт һәм хәрәкәт җитмәүдән килеп чыга. Бу авырудан йөрәк кан тамырлары системасына зыян килә, йөрәкнең көче кими, кан тамырларының тонусы төшә, эшләү мөмкинлеге азая. Сәламәт булу һәм яхшы физик формада калу өчен нәрсә эшләргә алга таба карыйбыз. Кешеләрнең физик активлыгы күп илләрдә кимүгә бара. Бу йогышлы булмаган авыруларның үсешенә һәм халыкның сәламәтлеге какшауга китерә. Гиподинамия сәламәт кешегә дә, авырудан хәлсезләнгән кешегә дә начар тәэсир ясый. Конечно, намного лучше себя чувствуешь. Ну, мы же знаем с вами, что движение – это жизнь. И поэтому, если не будем двигаться, значит, естественно, будет возраст идет вперед, здоровье как бы ухудшается, поэтому стараемся поддерживать здоровье. Вот, занимайся в этом зале. Физик күнекмәләр хәрәкәт итү ихтыяҗы булмагач, кеше күбрәк утыра яисә ятып тора. Эшләмәгәч, мускуллар көчсезләнә, әкренләп бөтенләй зәгыйфләнә. Белгечләр организмның бөтен системалары ышанычлы эшләсен өчен физик нагрузкаларны арттырырга киңәш итәләр. Гиподинамияны кисәтүнең төп юлы профилактика. Римма Әхмәтова, Лилия Мөнирова, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Студияда Роза Хабибуллина эшләде. Исән сау булыгыз.